Исәнбез, кадерле укучыларым. Без бүген сезнең белән дәрестә теркемшәләрне өйрәнә башлыйбыз. Бүгенге дәресебезнең темасы галогеннарга гомуми характеристика. Химик элементларның Дмитрий Иванович Менделеев период системасында урнашуына карап, галоген атомнарының төзелешен өйрәнәчәкбез һәм алардан барка килгән гади һәм катлаулы матдәләрнең үзекләрен өйрәнәчәкбез. Галогеннар периодик системада 7-нче төркемнең төп төркемчәсендә урнашканнар. Аларга фтор, хлор, бром, йод һәм тотырлы изотопы булмаган радиоактив астат керә. Галогеннарның тәрҗемә иткән вакытта халыс тоз дигәнне аңлата, генис тудрам дигәнне аңлата. Галогеннар металлар белән реакция кереп, тоз барлыкка китерәләр. Исеме дә шунардан алынган. Көнкүрештә бу галоген кушылмалары еш очрый. Барысы да аш тозыннан башлана. Рим каласыннан тоз табыла торган урынга илтүче юл тоз юлы дип атала. Бу борынгы атама бүгенге көнгә кадәр сакланган. Бүген аш тозы һәркемгә дә җитә. Борынгы заманда аны алтын белән бер тигез бәяләгәннәр. Рим легионерларына кай вакыт акча белән түгел, аш тозы белән түләгәннәр. Шунысы кызык. Инглиз сүзе salary, хезмәт хакы, латин салыннан килеп чыга. Бу тоз дигәнне аңлата. Көнкүрештә без галоген исемнәрен тагын кайларда очратабыз. Мәсәлән, суны зарарсызландыру өчен аңа хлорлы кушылма диләр. Һәм су краннарыннан су аккан вакытта аның исе бераз гына сизелә. Шулай кер юганда агарткыч истәгәндә хлор исе сизелә. Һәркемнең өендә аптечкада йод эрмәсе була. Шулай йод калкан сыман бис составына керә. Йод организмда нормада булсын өчен без йодлаштырылган тоз кулланабыз. Без сезнең белән хәзер галогеннарга характеристика бирә башлыйбыз. Характеристика биргән вакытта түбәндәге таблицага нигезләнәчәкбез. Дмитрий Иванович Менделеев системасында төп төркемчә һәм периодларда атомнарның, бу элементлардан барлыкка килгән гади матдәләр һәм кушылмаларының үзекләре, үзгәрү закончалыклары таблицасына нигезләнәбез. Галогеннар төркемчәдә урнашканга күрә без төркемчәне карап китәчәкбез. Төп төркемчәдә өстән аска таба булган кагыйдәгә нигезләнәбез. Башта атом төзелешен карыйбыз. Теш кырылмасы өстән аска таба арта бара. Чөнки фторның теш кырылмасы 9, хлорныкы 17, бромныкы 35-кә тигез. Энергетик дәрәҗә саны арта бара. Чөнки фторның электроннары 2 катлам, хлорныкы 3 катлам, бромныкы 4 катламда урнашкан. Соңгы катламдагы электроннар саны үзгәрми, чөнки группа номерына тигез. Барысының да соңгы катламда электроннар саны 7-гә тигез була. Атом радиусы өстән аска таба арта, кайтару үзлеге арта бара, оксидлаштыру үзлеге кими бара. Иң югары оксидлашу дәрәҗәсе +7-гә тигез. Чөнки ул 7-нче төркемдә урнашкан, максималь оксидлашу дәрәҗәсе төркем номерына тигез була. Монда безнең укучылар фтор чыгарылма булып тора. Фторның максималь оксидлашу дәрәҗәсе 0-га тигез, минималь оксидлашу дәрәҗәсе -1-га тигез була. Минималь оксидлашу дәрәҗәсен табу өчен 8-дән алалар төркем номерын. 8-дән алабыз 7-не, кала 1. Шуңа күрә барысының да минималь оксидлашу дәрәҗәсе -1-га тигез була. Без сезнең белән карап иттек атом төзелешен. Әйдәгез хәзер карап итәбез гади матдә буларак. Булар безнең галогеннар барысы да неметаллар, шуңа күрә өстән аска таба неметаллик үзлек кими бара. Димәк, бу төркемдә иң көчле неметаллик үзлекне фтор күрсәтәчәк. Элемент кушылмаларын карап иттек. Өстән аска таба караган вакытта кислота үзлеге кими бара, нигез үзлеге арта бара. Ләкин безнең галогеннар кислородлы кислотада, кислородсыз кислотада барка китерәләр. Кислородсыз кислотаны караган вакытта кислота үзлеге арта бара, менә кислородлы кислотаны караган вакытта кислота үзлекләре кими бара. Галоген атомнарының тышкы энергетик дәрәҗәсендә 7 электрон бар. Тышкы энергетик дәрәҗәдә 8 электрон булсын өчен аларга 1 электрон җитми. Шул ук периодтагы металл атомнары белән чагыштырганда галоген атомнарының теш кырылмалары зуррак. Атом радиуслары кечерәк һәм аларның берәр парсыз электроннары бар. Шуңа күрә барлык галогеннар, бигрәк тә фтор һәм хлорның атомнары җитмәгән электроннарны үзләренә тартып алалар. Галогеннарга нинди оксидлашу дәрәҗәсе хас? Фторның оксидлашу дәрәҗәсе 0, максималь оксидлашу дәрәҗәсе, минималь оксидлашу дәрәҗәсе -1-га тигез була. Башка хлор, бром йодның оксидлашу дәрәҗәсе -1, 0, +1, +3, +5, +7 була. Болар санап киткәннәр тотырлы оксидлашу дәрәҗәләренә керәләр. -1 белән без сезнең белән оксидлашу дәрәҗәсенә мисал китереп алабыз. Мәсәлән, H-фтор, H-хлор, H-бром, H-йод. Өстән аска таба төшкән вакытта кислородсыз кислоталарның кислота үзлеге арта бара. 0 белән безнең оксидлашу дәрәҗәсенә гади матдәләр туры килә. Ул фтор 2, хлор 2, бром 2, йод 2. Шулар арасында иң көчле оксидлаштыру үзлегенә ия безнең фтор. Димәк, астан өскә таба менгән вакытта оксидлашу дәрәҗәсе арта бара.
Плюс 1-ге туры килүче безнең кислота, мәсәлән, H-хлор O, гипохлорид кислотасы. Анда безнең хлорның оксидлашу дәрәҗәсе плюс 1-гә тигез. Плюс 3-гә туры килүче оксидлашу дәрәҗәсе, мәсәлән, H-хлор O2. Ул безнең хлорид кислотасы. Плюс 5-гә туры килүче оксидлашу дәрәҗәсе белән, мәсәлән, сезнең белән карап бетәбез, H-хлор O3 хлорат кислотасы. Һәм плюс 7 белән ул безнең H-хлор O4 перхлорат кислотасы. Сулдан уңга таба барган вакытта кислородлы кислоталарның үзлекләре арта бара. Бик көчле оксидлаштыргычы булганга күрә, галогеннар табигатьтә кушылмалар халәтендә генә очрыйлар. Мәсәлән, карап үтсәк, хлорны натрий хлориды, карнолит, сильвинит составында очрыйлар. Фтор безнең кыршпаты составында, фосфоритлар, апатитлар составында очрыйлар. Борымны алсак, натрий бромиды, калий бромиды составында күбрәк очрый. Йод шулай натрий иодиды, калий иодиды составында күбрәк очрыйлар. Укучылар, әйдәгез хәзер галогеннарның физик үзекләренә характеристика биреп алабыз. Фтор 2 газ халәтендә, ачык яшел төстә, зәһәр ярсыткыч исле. Минус 1,88 градуста койнау температурасы. Хлор 2 шулай газ халәтендә, саргылт яшел төстә, зәһәр тончыктыргыч исле. Минус 34 градуста койный башлый. Бром 2 сыек мәддә, ул кызыл крән төстә була. Зәһәр сасы яман исле. Плюс 59 градуста койный башлый. Йод 2 кристаллик мәддә, куе шәмәхә, кара төстә диярлек. Зәһәр исле. Плюс 186 градуста койный башлый. Галогеннар суда чагыштырмача әзерләр. 1 литр суда 7,8 грамм хлор эри. Әмма йод 0,2 граммына эри. Галогеннарның судагы эремәсе хлорлы су, бромлы су, йодлы су дип атала. Әмма фторлы су була алмый. Уйлап карыйк әле укучылар, нигә була алмый икән? Чөнки фтор су белән реакция керә. H2O плюс фтор 2 безнең барлыкка килә H-фтор плюс O2. Димәк, фтор кислородтан кечерәк, шуңа күрә су составыннан фтор кислородны куып чыгара. Җылытканда йод шәмәхәтестәге парга әверелә. Сыңгылары акрынлап, ялтыравыклы кристаллик рәвешендә конденсатлашалар. Мәддәнең каты халәттән эремичә газ халәтенә әверелеше сублимация дип атала. Мәддәнең газ халәтеннән сыек яки каты халәткә күчүе конденсатлашу дип атала. Галогеннарны нинди юллар белән табаларсың? Беренче, электролиз юлы белән табалар. Фторны бар тик эрителмә электролиз белән генә табып була. Хлор бром йодны эремә электролизы белән табалар. Көчле оксидлаштыргычларга куертылган галогенлы кислоталарын яки тузларын кушып табырга да була. Әйдәгез оксидлаштыру кайтарылу реакциясын карап алыйк. Куертылган хлорид кислотасына марганец 4 оксиды белән тәэсир иткәчтән хлор 2 аерылып чыга. Марганец 2 хлориды һәм су барлыкка килә. 4H хлор плюс марганец O2 килеп чыга хлор 2 плюс марганец хлор 2 плюс 2H2O. Монда марганец 4 оксиды оксидлаштыргыч булып тора, хлорид кислотасы кайтаргыч булып тора. Икенче мисалны карап алыйк. Калий иодидына калий перманганаты һәм сульфат кислотасы кушып, шулай ук табырга була мәсәлән йодны. 10 калий йод плюс 2 калий марганец O4 плюс 8H2SO4 килеп чыга 5 йод 2 плюс 6 калий 2 SO4 плюс 2 марганец SO4 плюс 8H2O. Әлеге реакциядә калий перманганаты оксидлаштыргыч, калий иодиды кайтаргыч булып тора. Галогенит тузларына галогеннар белән тәэсир итеп табырга була. Бу галогеннарның активлыгы белән аңлатыла. Көчлерәк галоген көчсезрәк галогенны туз составыннан куып чыгара ала. Калий йод плюс хлор 2 реакциясын карасак, хлор 2 йодка караганда көчлерәк, шуңа күрә ул йодны куып чыгара ала. 2 калий йод плюс хлор 2 килеп чыга 2 калий хлор плюс йод 2. 2 калий йод плюс бром 2 килеп чыга 2 калий бром плюс йод 2. Бром шулай йодтан көчлерәк һәм бром йодны туз составыннан куып чыгара ала. Укучылар, галогеннарның химик үзекләре белән танышып беттек. Галогеннарның химик активлыгы аларның электроннар кушып, тискәре кырылган ионнар хасил итүе белән аңлатыла. Галогеннар рәтендә атом радиуслар фтордан йодка таба зураю сәбәпле, фтор атомы электроннарны үзенә көчлерәк тарта. Ягъни фтор химик яктан активрак, ә йодның активлыгы кимрәк. Металлар галогеннар белән реакция керәләр һәм металл галогенлары барлыкка китерәләр. Мәсәлән, 2 натрий плюс хлор 2 килеп чыга 2 натрий хлор. Галогеннар водород белән реакция керәләр. H2 плюс фтор 2 килеп чыга 2H фтор. Укучылар, шуны онытмагыз. Галогеннар кислород белән реакциягә керми. Металл галогенидына галоген белән тәэсир иткәндә, яңа металл галогениды һәм яңа галоген барлыкка килә. Көчле галоген көчсез галогенны туз составыннан куып чыгара.
2 калий йод плюс бром 2 келіп шыға 2 калий бром плюс йод 2. Тегелерек химик үзіклері хлор темасын үйренгенде танышып битербіз. Галогеннарның кулланышы белән танышып биттек. Галогеннарны койларда кулланалар. Иң күп кулланышка хлор ие. Аны барлык җирләрдә дә кулланалар диярлек. Шул арасында безгә иң якын таныш булганы, мәсәлән, суны зарарсызландыру өчен кулланалар. Пластмасса ясаган вакытта кулланалар һәм башкаларда. Вторны без күбрәк тефлон ясаганда кулланабыз, бромбын кулланабыз фотографиядә һәм инде мәсәлән йодны кулланабыз күбрәк медицинада. Укучылар, дәрестә без сезнең белән галогеннарга гомуми характеристика бирдек. Алган белемнәрегез киләчәктә сезгә булышыр дип ышанып каласы килә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт, сау булыгыз.